Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачысы театры яңа хикмәт әкиятләре спектакль тәкъдим итәргә тора. Премьера 31 гыйнвар көненә билгеләнгән. Спектакльнең режиссеры Сайжин Жамбалова татар театр актерлары өчен бу материал һәм форма белән эшләүнең яңа түры ди. Ә актерлар үзләре бу турыда нинди фикер йөртәләр икән? Студиябезнең кунагы Кариев исемендәге театр артисты Илнар Низамиев шул турыда сөйләр. Хәерле көн, Илнар, исәнмесез. Бик шатбыз сезне күрергә. Хәерле көн, Ирза, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Шуннан да безнең яңа елдан соң менә иң беренче премьера, бик күркәм, бик матур премьера көтелә. Көне-төне эш бара, хикмәт әкиятләре дип атала спектакль. Ни өчен хикмәт әкиятләре исеменә токталып үзик. Türk yazучысы, танылган язучы Назым Хикмәтнең әкиятләренә нигезләнеп спектакль әзерләнә. Үзенчәлекле нәрсәсе белән, чөнки бер спектакльдә ике әсәр. Беренче пәрдәсендә безнең аның Сукыр падишаһ, ә икенчесе инде Гашык булыт. Менә үзенчәлекле шунысы белән һәм куелыш. Менә әйтеп уздыгыз, Сайжин Жамбалова, ул инде Бурятияның Намсараев исемендәге Академия һәм драма театрының режиссеры. Ул безгә менә шундый яңалык алып килде. Үзенчәлекле куелыш, без артистлар, яшьләр дә һәм без дә шуңа биш куллап эшли башладык. Яңалык, чөнки үзеңне моңынча син башка төрлерәк үзең сәхнәдә тусаң, Сайжин белән инде без яңалык белән. Ул беләсезме, булай дип тә яза, безгә эшләү әзрәк авыр булды ди. Сезнең үзегезгә, сез бит инде шу спектакльдә уйныйсыз, шулай бит. Сезгә кайсы яктан авыр булды? Авыр дип беләсезме ничек? Авырлыгы безгә артистларга беркайчан да авырлык сизелми инде ул, әйме? Яңалык ул. Яңалык безгә кайчан чакырсалар да эшлисең, ничек чакырсалар да эшлисең, шулай бит. Менә әле кичәдә без соңына 7-8-гә генә кайттык театрдан. Ул үзенчәлекле куелыш. Менә әйтик, ул нигәдер без сорау да бирәбез, Назым Хикмәтнең ул әкиятләренә нигә элек игътибар итмәгәннәр. Әлбәттә, кайчандыр 70-нче елда куелган Сукыр падишаһ, һәм шуннан соң бер дә куелмаган. Һәм безгә инде менә инде Гашык булытны гомумән куйганнары булмаган. Ике әсәрнең анда менә хәзер бит инде 20-нче гасыр. Заман белән бергә атларга тырышабыз. Шулай бит. Яшьләр дә, өлкәннәр дә, кемнең барысы да хәзер интернет заманы дибез. Шулай бит. Бөтен нәрсәне күрәбез. Һәм театрга килгәч, алар шулай ук тамашачы яңалык көтә. Алар әлбәттә төрле әсәрләр булырга мөмкин. Ә менә бу әсәр үзенчәлекле шунысы белән. Артистларның сәхнәдәге яшәеше ул үзенчәлекле. Һәм тамашачы кайбер моментларны әйтик инде русчалап әйтсәк, үзе уйлап бетерә. Үзе уйлап фикер йөртә торган менә шундый әсәрләр. Икесе дә мәгънәле әсәрләр. Әле иң беренче шунысын әйтик. Икесе дә мәгънәле, икесеннән дә тәрбияви әсәрләр. Гыйбрәтләр алып була, дөрес әйтәсез. Шуннан да әкиятләр һәм дә инде спектакльләр, шулык китаплар безне бит инде нәрсәгә дә өйрәтергә тиеш. Шулай бит. Менә бу сезнең спектакль кемнәр өчен кызыклы буларак дип уйлыйсыз? Шунысы белән үзенчәлекле бу әсәр, монда бу әсәргә балалар үзләре генә түгел, әти-әниләр белән килергә мөмкин. Икесеннән дә күпмедер өлештә, күпмедер әйбер алырга мөмкин. Тәрбия ягыннан, матурлык ягыннан, мәхәббәт, барсы да шу ике әсәрдә бар. Үзегезнең ролегез турында да әйтеп китсәгез иде. Сез бит монда падишаһ ролен башкарасыз, шулай бит? Сукыр падишаһны, шушы образны миңа бирделәр, әлбәттә инде изләнү процессында инде күпмедер өлешен табылгандыр дип тә уйлыйм. Һәм инде икенчесендә, менә әйткәч, сез көлеп тә куярга мөмкин Эльза, икенчесендә мин икенче пәрдәдә тигәнәк. Капма-каршы нидеме рольләр? Һәм ике әсәрдә ике төрле. Икенчесендә әйтик, аның менә шундый үсемлекләр дә бар.
җәмлекләр дә бар. Менә шундый балаларга, өлкәннәргә дә кызыклы гына карап утырырга бик матур. Менә бу Гашыйк болытта бит инде Айшәне шушы әсәр буенча аны болыт яклый бөтен яктан да шулай бит саклап, кадерләп тотаймы. Ә менә сез ничек уйлыйсыз? Тормышта менә безне саклап торучы кешеләр кирәкме? Мөһимме бу безнең өчен? Әлбәттә, әлбәттә. Шуңа күрә бит инде ир белән хатын яратылган, өйләнешү, балалар туа, шулай бит инде бер-берен саклап, гаилә корып яшәү, һәм инде кыз белән егет кызны саклый. Кыз да егетне саклый. Төрлечә була. Төрлечә була. Шулай бит. Иң мөһиме кешегә кеше кирәк, шулай бит әйе. Дөрес, менә шушы ике әсәрдә дә куелышында бик яхшы команда эшли. Балансы бар бит. Әйе, командасыз бер кайда да барып булмый. Әйе, үзенчәлекле рәссамнар. Менә танылган Сергей Скоморохов бар бит, шуның улы Геннадий Скоморохов, хатыны Надежда Скоморохова. Биюләрне Мәскәүдән чакырылган бию куючы бик оста, бию куя хәрәкәтен белән безгә ярдәм итә. Марина Суйкаева дигән менә шундый безнең оста биюче. Гомумән театр коллективы белән алар бик матур эшлиләр һәм үзенчәлекле әсәрдә килеп чыгыр дип өметтә калабыз. Билетлар инде бәлкем сатылып та бетәдер. Тамашачыларны чакырабыз. Әле өстәмә дә куелырга мөмкин. Ялгышмасам 5 февральдә тагын булачак әле. 31-18:30-да 1 февраль көнне сәгать 1-дә. Тамашачыларны көтеп калабыз инде. Шулай бит әйе. Менә театр елы тәмамланды, шулай да театрда бит эш беркайчан да тәмамланмый. Ниләр белән яшәп ятасыз бүгенге көндә театрда? Әйткәнемчә, менә яңа ел хәтлек бик күп премьералар чыкты, шулай бит. Яңа елга без балаларга безнең театр Питер Пен дигән спектакль тәкъдим итте. Һәм инде аңынчы чыкты безнең менә шулай гаилә белән килеп карай торган, шулай тәрбия ягыннан да бик үзенчәлекле, мәгънәле спектакльләрнең берсе ул русча «Умник», татарча «Юмырбаш». Ул спектакльгә дә шулай гаилә белән килеп карыйлар. «Сәлам Актәпи». Менә аларның барсында безнең шулай ук Мәскәүдән килеп, шундый бик күркәм яңалык белән килгән режиссерлар куйды. Яңа елда сонда туктап тормыйбыз, әйтеп торам бит, яңа елдан ял иткән юк. Менә шушы хикмәт әкиятләрен эшлибез һәм параллель башка спектакльләрдә эш бара. Сезнең тормыш иптәшегез дә шулай ук театрда хезмәт итә. Име менә бу бер театрда ике артистның хезмәт итүе авырлык түгелме сезнең өчен? Юк, ияләштек. Хәзер икебез дә без театрда һәм шулай ук уку йортларында укытабыз, шулай бит. Безнең инде эздән әкрен генә шулай салмак кына дип әйтик. Инде 3нче курста өлкән улыбыз да бара. Шушы театр өлкәсендә калганнары да шушы өлкәдә инде безнең театр өлкәсендә яки музыка өлкәсендә укыйлар. Нишләтәсең инде? Менә үзең сайлап алган шушы һөнәр һәм аңа хыянәт итмичә эшлисең, шулай бит. Без инде Лилия белән бу театр өлкәсендә 20 елдан артык балаларны да аларны тартып китермибез, алар үзләре тартыла. Шуны нишләтәсең? Алар бит барыбер театрга киләләр, иҗатны күрәләр, сәхнәдәге артистларның балалары гадәттәгечә инде сәхнә артында үсә торган балалар, шулай бит. Шулай олысын әле искә төшерәбез. 3 ай вакытта сәхнә артында костюмерлар тотып торып, Лилия сәхнәгә чыккан искә төшерәбез. Менә шундый вакытлар бар иде. Хәзер дә театрны яратабыз, театрны менә Тукаебыз әйтмешли, театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә дип. Шулай бит. Матур. Шуңа күрә тамашачылар театрга бер тапкыр килеп спектакльне карасаң, ул ничек әйтик, икенче тапкыр килә инде. Ә менә студентлар белән эшлибез дип әйттегез. Шулай бит. Бу ягы кайсы белән сезгә кызыклы? Гомумән алганда теге талантлы балалар, яшьләр күпме менә бүгенге көндә? Балалар һәрберсе талантлы. Һәрберсен ачкыч табырга кирәк. Шулай бит. Ачкыч нине мәгънәдә? Нинди генә әсәр алынсаң, аларны сәхнәдә яшәргә өйрәтәсеңме син? Сәхнәдәге образларга керергә өйрәтәсеңме? Һәм алар белән син үзең дә өйрәнәсең. Шунысы яхшы. Алар белән бергә, параллель рәвештә һәм аларны сәхнәдәге яшәеш кенә түгел, әле тормышта яшәешкә өйрәтергә тырышасың. Әдәп,
әхлак тәрбиясе дә бирергә тырышасың барсында. Һәм ул без шәкертләребез белән шунысы белән шатланабыз, кичкенә генә уңышлы күрсәк тә берсеннән күбрәк инде безнең тәҗрибә ягыннан укыту буенча Лилия. Безнең ул инде 10 елдан артык шушы өлкәдә, һәм мин аңа ярдәмгә килдем. Ярдәм кулы сузарга, чөнки кай вакыт ират кул кирәк бит инде шулай. Ират кулсыз булмый. Шәкертләр бит инде алар хәзер замана белән бергә атлап баралар, һәм инде кай вакыт ярдәм кирәк була. Ул без инде менә күптән түгел генә әле шушы шәкертләр белән 2 курс шәкертләр белән минем Гая Сакыйның Теләнче кыз зиндан әсәрләренә нигезләнеп, күбрәк инде Лилияның өстендә эшләде. Бик матур спектакль туып килде, туды. Һәм без аны тамашачыга тәкъдим итәбез. 2 курс шунда катнаша. Шунысы белән үзенчәлекле ул менә үзебезнең тарихка күз салу дип аталыйбыз инде шулай Гая Сакый. Һәм инде икенчедән шушы әсәрне карап укучылар, әтиәниләр, шәкертләр карап үссеннәр иде дигән фикердә калабыз. Һәм инде без алга таба без әле игълан итербез. Кайда буласын, кайда сәхнәләрдә шушы әсәрендә көтеп калабыз шулай. Без инде шулай ук тамашачыларны премьераларыгызга көтеп калабыз һәм бу премьера, бу спектакль афишагызның бизәге, театрның бизәге булыр дип чын күңелдән ышанасыбыз. Иншалла, шулай дип көтеп калабыз. Рәхмәт сезгә бик зур.